Хәерле кунаклар. Мин эстрадада да шактый гына эшләдем. Бервакыт хәтта судка чыгарды, анда шәрәфи әйберләр укып йөри, килде китте дип. Беркем дә әһәмият бирмәде. Мин Фәнзаман Фәнзаман Батталның Капиталистлар гаепле дигән шигырен, ягъни хикәясен укыганда, совет вакытында чыккан ул сатира. Шуны күреп, Гали Акыш дигән кеше ишеткән дә, кара, нитеп инде зур итеп син шуны укыган кеше бит әле, диде. Мин шул совет бетерүдә дә катнашкан кеше. Гамил Афзалның мин сатирик шигырьләрен укыдым, мин яратам, юмордан бигрәк сатираны яратам. Ул вакытта искә алынганнар. Шуннан менә бу дөнья бозылып инде, советлар бетеп, шушы яңа төзелешләр башлангач, Нурия Измайлованың Рәхмәт хөкүмәткә дигән бер хикәясе чыкты, сатира. Аны укыдым, ул бик шәп хикәя иде. Ә менә тегеләр шуннан ни өчен сәхнәдә кайбер әйберләрне укый башладым инде. Чөнки хәзер элеккеге юмор укый башласам, менә мин алып килермен дигән, бик таушалган икән сатира юмор дигән китап бар. Менә совет вакытында чыккан. Андагы юморны күрсәң, сатираны күрсәң, алар бөтенесе энҗиләр. Энҗиләр алар, рәхәтләнеп укыйсың. Менә хәзер шуларны чыгып сәхнәгә укы. Элек үлеп тормыйлар иде алар. Аларга бит хәзер халык килә, килеп теге яксыз сүз әйткәнгә рәхәтләр, чакырмыйлар. Бервакыт мине чакырганда әйттеләр, әле концертта ике сүзнең берендә көлергә тиешләр. Аның дулатына керә теге Тирәҗе Камәре дип йөри иде безнең әни. Тирәҗе Камәре дивана булган дип көлә. Ләкин менә шул нидән артык эшләмәдем. Күптән түгел, университет бер ике ел элек бугай, Фәнис Яруллинның Бәйрәм кунаклары дигән бик матур юмористик хикәясе бар. Мин аны аның 50 яшендә укыган идем. Шуны нинди булыр, аны бик шәп кабул итәләр иде, салкын кабул иттеләр. Мин сезгә шушы хикәяне тәкъдим итим, бераз озын булса да, ярыймы? Телефон шалтырады. Буталмасам ярар инде. Якын дустым Ризван шалтырата икән. Үзләренә кунакка дәшәләр. Мин микрофонны кулым белән капладым да, хатынга аларның гозерен әйттем. Хатын диванда утырган җиренә сикереп торып, колагыма болай пысылдатмы. Пысылдады. Колагын кызарып биреп ташлый күрмә. Ни кунак колагы үтми ул. Хәзер буш кул белән йөрмиләр бит. Үзең беләсең. Соң бер яртыдан эш тормас, халыклар үзе дими. Бүген сигезенче март, шуны онытма, диде хатын. Иренә бер ярты, хатынына бер яулык, балаларына бер коробка конфет. Бар миңа только, сигарым үзләренә булсын. Хатынның бу акыллы фикере белән килештем. Һәм тиз генә микрофонга болай дидем. Карале, Ризван дус, кунакта гөрләшеп утыру бик күңелле нәрсә, әлбәттә, сезнең шикелле якын җан дуслар белән бигрәк тә. Тик ни бит әле, малай, мин нәрсә әйтергә белмичә, хатынның күзләренә карадым. Хатын керфек астыннан гына миңа ит аңгыра дигәндәй карап, болай диде, Мин чирлим, үләргә ятам. Температурам 40, дәфтәреннән өстергә, торган көн Алай! дип кычкырдым мин трубкага. Бик барыр икәнмен алай. Ни икән бит, минем хатын чирли икән. Әйе, үләргә ята. Нәрсә? Сукырмы син нинди авыру икән? Врачлар килеп килеп карыйлар да, баш селкеп китеп баралар. Әгәр врачлар тоталар, торганда да авырулар була, үзең беләсең. Әйе, әйе. Ризван дус минем хәлемә кереп, җылы-җылы юату сүзләр әйтте, бик хафаланмаска кушты, бәлки әле берәр профессорга күрсәтербез, диде. Мин торып бер куйдым да, хатын янына диванга утырып, ирләрне көндә-көндез акыртып авыл авылыбызга шатланып, рәхәтләнеп, шаркылдап көләргә тотындым. Әнә шулай эчтән генә икәүләшеп тантана кылып утырганда, янә телефон шалтырады. Тагын шул Ризван шалтырата икән. Хатынның температурасы 42 дип тәмам котыра алган бичара. Карчыгы белән бергә кайгыбызны уртаклаша. Без монда болай хатын белән киңәштек, киңәштек тә, сезнең хәлне белергә үзебез барып чыгарга булдык. Балаларның урамнан кергәннәрен генә көтәбез. Алар керү белән такси яллап туп-туры сезгә элдертәбез, ди. Ах, каһәренә суккан икән. Монысы инде үзем кунакка барганда хужрак. Мин хәлсез тавыш белән хатынга пышылдадым. Күзләре киләләр, нишлибез? Шул гына җитмәгән иде. Монда гайрәт бер кеше сиңа утырган мин ялган куелган стачы түгел. Алар чыгып киткәч, бер үзе салдылар, суктылар, хәлләргә киләбез дә килә. Мин пычакка килмим дип әйтергә куштым соң. Менә үзеңнең аңгыралыгыңның хикмәтен күр инде. Син ул аңгыра. Температурасы 42 иде, 38 җитмәгән идемени? Соң үләргә яткан кешенең 42 була инде ул. Менә 42 булса да тегеләрне китермәсе сәбәпне үзең тап. Сазга батканда үзегез батасыз. Тартып чыгарга ирләр килә, сарып мичтән нәрсә. Мин халыкны хатын бүтәннәргә сәбәпче булуыннан файдаланып, элеккеге ачуларымны әйтеп калырга тырыштым. Ләкин моның белән озак булырга ярамый, чөнки Ризван дуслар, дуслар безгә килергә чыкканчы, аларның үзләренә шалтыратып, өйләреннән куып чыкмаслар кирәк иде. Мин тиз генә телефонны җыйдым да, кара әле, Ризван дус, сезгә әйтмәгән бер бәла бар икән бит әле безнең алай. Безнең батареяларда җылы юк. Әйе, сез киләбез дигәч, ай, хатын да җитә булганын әйтте. Карыш, карыш калтырап утырабыз, тешләр тешләр белә. Сезнең безгә килеп салкын тидерүегез бар. Безгә килеп чир йөрсәгез, вөҗдан кузгалу үзебез үк җылы үләрбез. Мин үземне шул шәхсән табуга куанып, горур кыяфәтеннән хатыныма карадым. Алло, алло, диде Ризван, һаман трубканы куймыйча. Эй, малай, кеше үләргә ятканда өйдә җылылуга коточкыч нәрсә инде ул. Безнең бик җилле электрокамин бар, шуны алып килербез малай. Эчләрегезгә җылы керер, ди ул. Безнең микрорайонда ут сүнде шул дигән мин. Һәм тагы бер нәрсә алып киләм дип әйтә күрмәсен дип, газ да бетте, дип кычкырды. Менә өченче тәүлек инде таш гасыр кешеләре хәлендә яшибез. Ни телевизор карый алмыйбыз, ни җылы ашарга юк, эшләп бер вакыты ташкыннар, гастритлар мәсьәләләре иде. Зарар юк, ди Ризван. Берәр җаен табарбыз, малай. Хәзергә трубканы куя. Тагын барып чыкмады. Тинтәк, дип мине хатын сүгәргә кереште. Мен нинди мактанма баласы монда. Бер шундый сәбәпкә таба алмасын. Газ беткән, имеш, электр беткән. Алар бит акыллы баш иткән өчен үзең тап. Сиңа берничек тә ярап булмый. Кунакка барсаң, күчтәнәч кирәк, өйдә чакырсаң, чыгып чыгар. Бер вакыт үз өебездә бикләнеп үләрбез әле. Иң зур бәхет үз өеңдә үлү инде ул, ди Гашыйк. Бер-беребезне наданлыкта, мещанлыкта гаепләп, эчләребезне бушаттык. Ләкин дусларны китермәслек сәбәп һаман табылган юк иде. Менә шул нәрсә безне дуслаштырды, туганлаштырды, уйларыбызны, акылларыбызны шуңа юнәлтте. Ниһаять, хатын бер сәбәп тапты булса кирәк, Энә кадалгандай диваннан сикереп торды да, бөеренә таянып, быел ул тавышка шалтырат, диде. Ә нәрсә дип әйтим? Эй, аңгыра! Әҗәткә акча сорасаң, ике аякларының берсен дә атлаячак түгелләр. Вәт шул. Мин тиз генә номерны җыйдым. Кара, Ризуан дус, сезгә бик зур гозер шылтырадыр, балай. Ни, безгә срочно бер 50 мең акча кирәк иде. Бөтен өмет сездә. Мин юк акчаны күп итеп сорадым. Трубкада тавыш тынды. Бер мәл өнсез торганнан соң, Ризван дус болай диде. Әйе, малай. Ахыр мәсьәлә икән, кулда ул хәл акча юк иде. Бүген көнгә бит бәйрәм көне, кассалар эшләми. Үзәк кассадан барып алсаң гына инде. Мин трубканы куйдым. Менә хәзер, ниһаять, карчык белән икәүләшеп, сүтерләшеп бәйрәм итәргә мөмкин. Яңа елдан калган ярты шешә чамасы шампанский бар иде. Аны өстәлгә куеп утырттым. Бераз күрекләнсен өчен газлы су өстәп киптердем. Телевизорда эстрада йолдызлары концерты бара. Духовкада авыздан суларны китереп, Өченче көнне пәрәмәч суына. Менә пәрәмәч тә җылынды, чәй дә кайнап чыкты. Мин хатынга сигезенче март бүләк итеп алган капрон чәчәгемне Әй, күләш, патрон күләш ни ул? Ул өстәлгә утырттым да тас әйттем. Бәйрәмнәребез ялан-ялан шулай күңел бүлсен. Пластмасс рюмкаларны чәкештереп, Пластмасс рюмкалар да алдым бит, эчсә дә. Газлы сугышудан шампанны күтәрергә генә торганда, авыздан ашып эчеп, Ризваннар килеп керде. Ризванның кулында ике комфортлы газ плитәсе, аркасына асылган юл капчыгында газ белән эшли торган камин, хатынының кулында олы термос белән тавык шулпасы һәм бер баллон газ иде. Әҗәткә сораган 50 мең сум акчаны танытмаганнар.